Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолда законсыз сату белән көрәш дәвам итә. Чираттагы рейд нәрсә белән тәмамланды? Әзә бистәсенең 14-нче комплексында безнең Ишегалда республика программасы буенча эшләр дәвам итә. Шулар үзгәрешләрне ничек бәяли? Комсомол район администрациясы һәм полиция хезмәткәрләре уртак рейд үткәрделәр. Алар бакча культураларын, яшелчә һәм җиләк-җимеш сату буенча санкцияләнмәгән нокталарны ачыклаган. Мәсәлән, хәзер юл буенда карбыз һәм кавын сату актив алып барыла. Бу ярамый. Бу хакта белгечләр сөйли. Рейд нәрсә белән тәмамланды? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Хокук бузучылар белән беркем дә исәпләшеп тормый. Палаткалар һәм продукция барысы да тартып алынырга тиеш. Комсомол район администрациясе хезмәткәрләре сүзләренчә, бар тик шулай гына законсыз сәүдә белән көрәшергә мөмкин. Бу беренче автомобиль юлы, монда карбыз, кавын, җиләк-җимеш һәм яшелчәләрне сатарга ярамый. Машиналар агымы зур, газ күп һәм еш кына эшмәкәрләрнең документлары да юк. Здравствуйте, расскажите, пожалуйста, знали, не знали, что тут продавать нельзя? Вообще, что теперь? Я парочка не знаю, чуть-чуть понимаю. Әмма рус телен белмәү җаваплылыкны төшерми дип кисәтә тикшерүчеләр. Сатучыга шулай ук тиешсез урында азык-төлек саткан өчен штраф та түләргә туры киләчәк. Икенче тәртип бозучы әле үз товарын таратып та өлгермәгән. Әмма өченчесе зонтларны һәм яшелчә җиләк-җимешләрнең бер өлешен саклап калырга тырышты. Сатучының бакча культураларына сыйфат сертификаты конкрет урында сәүдә итү хокукына документлары булырга тиеш. Фитосанитар экспертиза үткәрелмәгән. Администрация Комсомольского района ведется ежедневные мониторинги по несанкционированной уличной торговле, ликвидация лотков, составление административных материалов. Все это на жестком контроле. Несмотря на это, вот даже в непогоду мы вышли бороться с этой торговлей. Это антисанитария. Шулай кайда китерелгәне билгесез булган продукциядә, аны кайда, кайчан китергәннәр сораулар күп, ләкин аларга җаваплар юк диләр тикшерүчеләр. Бу инде бакча культураларын сатуның санкцияләнмәгән нокталарын ачыклау буенча 7нче рейд. Комсомол район администрациясе хезмәткәрләре сүзләренчә, тикшерүләр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Күптән көтелгән һәм кирәкле үзгәрешләр 14-нче комплекста яшәүчеләр үз Ишегалларын төзекләндерү турында нәкъ шулай дип белдерә. Эшләр безнең Ишегалда республика программасы буенча алып барыла. Исегезгә төшерәбез, быел 68 Ишегалда төзекләндереләчәк. Тулырак алдагы минутларда. Все сделайте так, как положено. Иртәнге сәгать 7 шәһәр мэры Наил Мәгъдиев инде төзелеш майданчыгында ул Зә бистәсендәге 14-нче комплексның бер ишек алдында төзелеш эшләренең барышы белән танышты. Сделали по проекту, да? И пешеходные вот эти тротуары. Здесь получается увеличили на 12 метров. Да, хорошо стало. Микрорайон танымаслык булып үзгәргән. Төзүчеләр яңа тротуар юллары ясаган, машина кую урыннары санын арттырган, яктырту баганалары, утыргычлар, урыннар урнаштырган, балалар зоналары һәм спорт белән шөгыльләнү өчен майданчык булдырган. То, что было, то, что стало, это две большие разницы. Үзгәрешләргә микрорайонда яшәүчеләр үзләре дә шатлана. Очень хорошо. Посмотрите, какая красота стала. Вам нравится? Дети, очень нравится. Очень хорошо. Спасибо большое. Это неожиданно и красиво. Быел безнең Ишегалда республика программасы буенча 68 чаллы Ишегалда яңартылачак. Бу максатларга 2 миллиард 300 миллион сум акча бүленә. Әйтергә кирәк, инде 26 Ишегaldында эшләр тәмамланган. Безусловно, это важная, нужная, социальная, жизненно необходимая программа, которая была принята раисом нашей республики. Слава благодарности, безусловно, Рустаму Нургалеевичу. Вот сегодня, здесь и сейчас мы общались с жителями. Они все в один голос говорят о больших положительных переменах, которые произошли
в их дворах. Ноэль Мәгдиев капиталь ремонттан соң барлык ишек ауларын тантаналы шартларда ачылачагын билдерде. Төзүчеләр һәм актив шоуларга рәхмәт билдерәчәкләр. Безнең ишек алды программасы гамәлгә ашырыла башлаганнан бирле шоулда 572 йорт ишек алды тәртипкә китерелгән. Лилия Гатина, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Татарстанда 2027 елга иҗтимагый киңлекләр өчен тавыш бирүгә нәтиҗәләр ясалды. 21 апрельдән 12 июньгә кадәр республикада яшәүчеләр киләсе елга төзекләндереләчәк паркларны, яр буйларын һәм урамнарны сайлады. Тавыш бирүдә барлыгы 400 мең кеше катнашты. Казанда Татарстан урамындагы сквер өчен иң күп тавыш бирелгән. Анда Сара Садыкова скульптурасы да урнаштырылачак. Яршалыда исә төзекләндерү өчен Фикрәт Табиев исемендәге яр буеның дәвамы җиңү яулады. Проект 40 меңнән артык тавыш җыйган. Тавыш бирүгә барлыгы 178 иҗтимагый киңлек чыгарылган иде. Җиңүчеләрне республиканың барлык 45 муниципалитетында билгеләделәр. Шолыдан 340 күп балалы гаилә җир урынына акчалата түләү алырга карар кылган. Мондый статистиканы башкарма комитетының җир һәм милек мөнәсәбәтләре идарәсе башлыгы Ленар Гайзатуллин китерде. Исегезгә төшерәм, яңа ярдәм чарасы узган елның ноябреннән мөмкин булды. Кишәрлекләр белән тәэмин итү эше дәвам итә. Сегодняшний день начали приглашать. 1284 предлагаем для выбора многодетным. 1284 участка есть. Да. В скольки районах? Сарманский, Менделеевский, Тукаевский и Муслимовский. 4 района. 4 района. Пока. Да. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Шолының күп балалы гаиләләренә җир тарату планлаштырылган 9 район исемлеген раслады. Хәзерге вакытта исемлектән 3-се сызып ташланган. 6 эре район калды, шуларның 4-сендә участоклар бар. Мәктәп белән сау булашырга вакыт җитте. Соңгы кыңгыраулар күптән яңгырады, имтиханнар да тәмамланды. Алда чыгарылыш балына әзерлек. Яршылның һәм мәгариф учреждениесендә бу көнгә үзенчә әзерләнәләр. 42-нче профиль лицейда генераль репетицияда безнең төшерү төркеме дә булды. Хәзер 11-нче сыйныф укучылары күбрәк вакытларын чыгарылыш балына репетицияләргә багышлыйлар. Олар сәхнәдә флешмоблар әзерлиләр, бию һәм җырлар өйрәнәләр. Выпускной вечер у нас будет проходить в форме игры «Что, где, когда». То есть мы будем вручать аттестаты по номинациям. Также будут награждены выпускники наши по спортивным направлениям, по учебным. Балалар чыгарылыш кичәсен түземсезлек белән көтәләр. Аларның сүзләренә караганда, мәктәп белән сау булашу күңелсез булса да, алда аларны тормышның яңа этабы көтә. Предвкушение есть, конечно, да, хочется уж отпустить эту уже пору, побыстрее на выпускной сходить, всех еще раз встретить, последний раз обсудить результаты экзаменов там, и так далее. Ну, немножко, конечно, грустно, все-таки 11 лет жизни, во взрослую жизнь уходим. Ну, будем скучать по одноклассникам, по учителям, поэтому, да, грустно. Настроение у меня прекрасно, ведь я полностью закончил 11 класс и могу с уверенностью сказать, что я иду на высшее образование. Я мечтаю пойти на специальность IT, ведь там большие пособия есть и есть домашнее обучение. Моннан тыш укучылар үзләренә киемнәр сайлыйлар. Бу бит истәлекле көн дип уртаклашалар алар. Подготовка полным ходом идет. В целом я, наверное, уже все купила. Может быть, по мелочам что-то осталось. В целом ушло, наверное, 1020 примерно. Платье, обувь, прическа, макияж, полностью подготовка. То есть по мелочам еще что-то. У меня будет не платье, у меня будет костюм, и мы его заказывали шить. Ну и вот получается около месяца он уже в пошиве. Он вышел 10 тысяч. Получается, и у нас еще будут визажисты, естественно, для прически, для макияжа.
там я не помню, сколько по сумме, если честно. 42 профиле лицейда 66 оқушы 3 профильдә белем ала: табигый, фәнни, физика, математика һәм гуманитар юнәлеш. В этом году у нас есть впервые за 3 года мы молодая школа и выпускаем первых выпускников. И впервые у нас есть тубальник по русскому языку, и очень высокие баллы имеют ученики физико-математического класса. Это за 90 баллов по предмету физика и математика профильная. 42 профиле лицейда чыгарылыш баллы 29 июньдә була. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Медицинский центр «Альтернатива» предлагает лечение по следующим направлениям: неврология, гинекология, ведение и планирование беременности, УЗИ-диагностика. Телефон 8 552 36 90 50.